Бисмиллахиррахманиррахим. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, кадерле ватандашларым, милләттәшләрем. Милади григориан ел хисабы белән 2022 ел башланды. Быел без Россия һәм халыкара күләмдә мусульманнар өчен тарихи, истәлекле ел буларак 2022 елда Бөек Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми кабул итүләренә 1100 ел тулуны бәйрәм итәбез. Милади ел хисабы буенча 11 гасыр элек Европа дәүләтләренең иң зурысыннан берсе булган Идел буе Болгар дәүләте үз илен һәм үз халкын ислам дөньясының бер өлеше итеп таныта. Болгар дәүләте халкы бер Аллаһка иман китереп, ислам һидаятенә ирешүләре һәм Коръан Кәрим, Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөннәтенә ияреп яшәргә ант бирүләрен игълан итә. Идел буе Болгар дәүләте инде 8 гасыр сәяси берәмлек буларак юкка чыкса да, без 922 елда һәм аннан да иртәрәк исламны кабул иткән ата-бабаларыбызның дәвамчылары, Аллаһның шакыруына һәм пәйгамбәрбез юлына тугрылыкны саклап яшибез. Без тарихи хәтерне саклыйбыз. Ата-бабаларыбызны һәм аларга гасырлар дәвамына сузылырлык дан һәм тарихны, Аллаһ ризалыгы һәм халык өчен кылган хезмәтләрен олылыйбыз. 11 гасыр әлбәттә зур тарих. Гаят күп вакыт. Бу безгә тирән уйланырга бер сәбәп. Бүген без кешенең кабул иткән бер карарының әһәмияте үз тормышына гына кагылмый, ә аның һәр гамәле, һәр нияте, әйткән сүзе, һәр бер эше гасырларда уйылып калуын аңлыйбыз. Һәр адымның нәтиҗәсе бу дөнья тормышыбызда күренә. Ул нәсел дәвамчыларыбызның язмышында, халкыбызның, ватаныбызның язмышында да чагыла. Әһәмиятсез вакыйгалар да, гамәлләр дә, эшләр дә эзсез югалмый. Игелекле һәм начар эшнең үзенә ярашлы нәтиҗәсе дә бар. Барысы өчен Аллаһ каршында җавап тотачакбыз. Үзенең Коръани Кәримендә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әйтә: "Фәмәй ягъмал мисқала зарратин хайрай яра, ва мәй ягъмал мисқала зарратин шәррай яра". Кем дә кем тузан бөртеге авырлыгы кадәр генә игелек кылса, аны күрәчәк. Кем дә кем тузан бөртеге авырлыгы кадәр генә начарлык эшләсә, аны күрәчәк, ди. 1100 ел дәвамында мусульман халыклары исламның әхлакый кануннары нигезендә иманнарын һәм гөрфләрен саклап, ватан пәрвәрлек белән аны илбасарлардан саклап, аның тугры уллары булганнар. Алар безгә бөек җиңүләр, архитектур һәйкәлләр, әдәби һәм фәнни хезмәтләр, сәнгать әсәрләрен мирас итеп калдырганнар. Алар безгә батырлык, намус, гаделлек төшенчәләрен тапшырганнар. Иң мөһиме, тарихи чорлар һәм фаҗигале көннәр аша алар мөкаддәс ислам динебезне күз карасыдай саклап, бүгенге көнгә кадәр җиткергәннәр, чәшми-түкми
саклаганнар. Хәзер безнең тарафтан кадерләп саклана торган күп нәрсә 922 ел вакыйгалары белән бәйләнгән. Бүген без моннан 1100 ел элек безгә карата мәрхәмәт күрсәтеп, иман һәм хакыйкатьне тануны бүләк иткән, җир йөзендә мусульман булып яшәү дәрәҗәсен биргән, төрле дин, халык вәкилләренә һәм төрле карашлы булган бар ватандашларыбыз белән үзара хөрмәт хисе һәм татулыкта яшәүне буйырган Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылабыз. Ихлас күңелдән дәүләтебез башлыгы Владимир Владимирович Путинга 2022 елны Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми кабул итүләренә 1100 еллыкны олы бәйрәм итеп уздырыйк дигән тәкъдимебезне хуплавы өчен рәхмәтебезне җиткерәбез. Безнең бөек юбилеебыз Россия халыкларына бер-берсен танырга, алар арасында аңлашу, хөрмәт һәм ярату хисләренең ныгуына булышыр дип ышанабыз. Владивостоктан Калининградка, Нарьян-Мар белән Мурманскдан алып, Сочи, Дербент белән Симферопольгә кадәр Россиянең бар төбәк мусульманнары, гомум мусульман, гомум Россия, гомум дәүләт күләмендәге бәйрәмебезне күтәренке рухта кабул итә, күтәренке рух белән үткәрергә әзерләнә. Без бөек ватаныбызның һәр төрле халык һәм дини оешма вәкилләрен бәйрәмебез шатлыгын уртаклашырга, тантаналарга кушылырга чакырабыз. Кадерле дин кардәшләрем, хөрмәтле ватандашларым, бар йөрәктән Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми кабул итүләренә 1100 еллык бәйрәме белән котлыйм, тәбриклим. Бөтен Россия халкына, иманнарына тугры булып, гореф-гадәтләрне саклау һәм яңарту, акыл белән рухны үстерү, 1000 елдан артык тарихта катнашканлыкны, бердәм һәм бергәлекне аңлауларын теләп бәйрәм итәргә чакырам. Ихлас калбымнан Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән ил көннәребездә тынычлык, иминлек, үзебез һәм якыннарыбыз, гаилә һәм халыкларыбыз, туган җиребез, бөек ватаныбызда уңыш, үсеш һәм бәхет насип итүен теләп, иң изге теләк һәм дугаларда калам. Ислам динебезнең бөек Болгар дәүләтендә рәсми дин итеп кабул ителүнең 1100 еллык юбилее хәерле һәм мөбарәк булсын. Аллаһ үзе мөбарәк кылсын. Амин, я Раббел Галамин.